Бәяләр артты инде. 30%-нан 50%-ка кадәр. Төзелеш материалларын күпме генә алдан сатып алып куйсак та, бәя артудан качып булмый ди төзүчеләр. Плиткаларны без заранее, как говорится, акчаларын түләп, алар монда инде ул Казанда, біз аларны әкрен-әкрен базадан ташыйбыз. Алып киләбез, вернее, потому что бөтен әйберләрне алып килеп тоже дөрес булмый, качествосы аннан нарушается, так скажем. Эш башланган төзелештә материал бәясе белән проблеманы хәл итү өчен узган атнада яңа механизм уйлап табыла. Ул дәүләт килешүләре буенча башкарылган объектта өстәмә чыгымнарны капларга мөмкинлек бирәчәк. Төзелеш тармагына ярдәм итү өчен мөһим карар кабул ителде. Хөкүмәт төзелеш чималарына бәя арту белән бәйле рәвештә дәүләт килешүе буенча төзелә торган объектлардагы чыгымнарны кайтарырга мөмкинлек бирә торган механизмнар ясады. Ул төзелеш оешмаларына төзелешне туктатмау һәм бүлгенлеккә төшмәү мөмкинлеге бирәчәк. Димәк, халык өчен әһәмиятле объектлар төзелеше дәвам итә. Яңа күрсәтмәгә әле 3 кенә көн төзелеш оешмалары хәзер аның шартлары белән таныша. Постановление, оно действительно очень интересно для нас, для строителей. Без төзүчеләр өчен күрсәтмә кызыклы, алга таба ничек булыр, аны алуның әле төгәл тәртибе юк. Материаллар агач та, металл да, аларга бәйле башка чималларның да бәясе чыннан да артты. Һәм бу безнең өчен авырлык тудыра. Яңа күрсәтмә федераль программалар буенча төзү, төзекләндерү, капиталь ремонт һәм мәдәни мирас объектларын саклау өчен башкарылган эшләргә кагыла. Әмма компенсация төзелеш бәясенең 30%-нан да артмаячак. Аны алуның үз шартлары да бар. Сроки исполнения данных контрактов. Шартлар буенча төзелеш килешүенең вакытын үзгәртергә ярамый. Килешү 2021 елның 1 июленә кадәр төзелгән булырга тиеш. Шул ук вакытта төзелеш объекты 100 миллион сумнан арзангарак төшкән очракта әлеге проектка тотылган акчаларның нәтиҗәлелеген кабат тикшермәячәкләр. Яңа шартлар турында сөйләшү өчен заказ бирүче белән подрядчы оешма үзара яңа өстәмә килешү генә төзергә тиеш булачак. Бүген Татарстанда 40-тан артык программа тормышка ашырыла. 50 миллиард сумлык төзелеш эшләре башкарыла. 6 ил күләм проект буенча тагын 95 объект төзелә. Хәзер кайсы кырылма ни дәрәҗәдә төзелгән, аңа өстәмә чыгымнар кирәк булачакмы, шуны анализлыйлар. Белгечләр исә яңалыкның файдалы булачагына ышана. Сегодня чуть меньше 1000 домов должны быть отремонтированы. Бүген Татарстанда 1000-гә якын йортны капиталь төзекләндерәләр. Димәк, төзелеш материаллары бәясе арту сәбәпле акча җитмәсә, килешенгән бәяне арттырып булачак. Күрсәтмәдән күренгәнчә акча федераль бюджеттан бөлінә. 2021 елда республикада социаль мәдәният өлкәсе инженерлык инфраструктурасы объектларын һәм күп фатирлы йортларны капиталь ремонтлау программасы 78%-ка үтәлде. Исегезгә төшерәм, быел Татарстанда шундый 27 программа гамәлгә ашырыла. Җыеп исәпләнгәндә аларга 3000-нән артык объектлар керә. Һәм аларга да акча җитмәү проблемасы килеп туса, моннан чыгу юлын эзли башлаганнар инде. Татарстанда да федераль дәрәҗәдәге яңа механизм кебек үк төзелешкә ярдәм итү өчен яңа алым булдыру эшләре башланган. Ранем Трахманов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.